Исәнмесез, хөрмәтле укучылар! Татарча онлайн мәктәп кыйссаларында чираттагы физика дәресенә рәхим итегез. Бүген без сезнең белән сөйләшеп китәрбез күзәтүләр һәм тәҗрибәләр турында. Инде без сезнең белән әйтеп киттек, физика ул табигать турындагы төп фәннәрнең берсе һәм күп кенә белемнәрне кешеләр үзләренең күзәтүләре аша алганнар. Бу нәрсә дигән сүз? Ягъни теге яки бу күренешне өйрәнер өчен, аны белер өчен, аны аңлатыр өчен иң беренче чиратта аны күзәтергә кирәк. Ләкин бөтен күренешләрне дә аңлатып бирү өчен аны бер тапкыр яисә берничә тапкыр гына күзәтү җитмәскә мөмкин. Мәсәлән, төрле авырлыктагы җисемнәрнең җиргә төшүе. Экраннарга игътибар итик. Җиңел һәм авыр җисемнәр төшкәндә аерма бармы икән? Төрле зурлыктагы җисемнәр төрле биеклекләрдән бер төрле төшәләрме? Әлбәттә, бу сорауларга җавап бирү өчен төрле формадагы, төрле авырлыктагы җисемнәрнең төрле биеклекләрдән күп тапкырлар ничек төшүен күзәтергә кирәк. Мәсәлән, сез экраннарда күрә аласыз, анда самолет оча, яисә кагаз кисәге оча, яисә зур туп, яисә кечкенә таш оча. Һәм әлбәттә, төрле авырлыктагы, төрле формадагы җисемнәрнең ничек төшүен күзәтер өчен бу җисемнәрнең кайдан да булса үзеннән-үзе очып төшәчәген көтеп торырга кирәк түгел. Бу күренешләрне өйрәнер өчен кешеләр бу җисемнәрне үзләре төшереп карап өйрәнәләр һәм шул рәвешле тәҗрибә ясыйлар. Һәм тәҗрибә вакытында башкарыла төрле үлчәүләр. Шул ук вакытта игътибар итегез. Тәҗрибәләр гади күзәтүләрдән аерыла. Беренчедән, алар алдан билгеләнгән план буенча үткәрелә. Икенчедән, һәрбер тәҗрибә билгеле бер максаттан чыгып үткәрелә. Һәм өченчедән, һәрбер тәҗрибә алдыннан гадәттә берәр нинди гипотеза, ягъни шушы тәҗрибәнең ничек баруы турында фараз кабул ителә. Хәзер әйдәгез уйлап карыйк. Табигать турындагы фәнни белемнәрне туплау өчен гади тәҗрибәләр үткәрү генә җитәме? Әлбәттә юк. Тәҗрибә үткәргәннән соң, андагы билгеле бер үлчәүләрне башкарганнан соң, безгә шушы үлчәүләрне инде карарга кирәк, өйрәнергә кирәк, анда булган төрле процессларны аңлатып бирергә кирәк, нәтиҗәләр ясарга кирәк, һәм шул рәвешле безнең тупланыла фәнни белем. Шулай итеп, фәнни белемне туплау өчен без ясыйбыз 4 адым. Беренчедән, без теге яки бу хәлне күзәтәбез. Икенчедән, шушы хәлгә карап без әйтәбез теге яки бу төрле фаразны яисә гипотезаны. Өченчедән, без үткәрәбез тәҗрибәләр һәм дүртенчедән инде шушы тәҗрибәләргә карап ясыйбыз нәтиҗәләр. Италия галиме Галилео Галилей турында бер риваят билгеле. Галилей җисемнәрнең төшү күренешен өйрәнү өчен Пиза шәһәрендәге авыш манарадан төрле шарлар төшереп караган. Шундый тәҗрибә ясап, галим үзенең гипотезасын раслаган һәм җисемнәрнең төшү законын ачкан. Шулай итеп, хөрмәтле укучылар, без бүген сезнең белән сөйләшеп үттек күзәтүләр һәм тәҗрибәләр турында. Әйдәгез хәзер дәресебезнең практик өлешенә күчик.